Бу Казан белән Биектау арасындагы юл. Ул 4 полосалы. Икесе баш калага, икесе районга илтә. Янәшәдә генә менә шушындый шактый киң юл кырыйда бар. Гадәттә, яз, җәй, көз айларында монда җиңел машиналар да, йөк машиналары да рәхәтләнеп туктый ала. Хәзердә аның чистартылганын күрергә мөмкин, әмма инде шактый күптән бугай, чөнки нәкъ менә бүген бирегә бернинди автомобиль дә кире алмас иде. Шуңа йөк машиналарына юл читенә үк туктарга туры килгән. Нәтиҗәдә автомобиль юлы тарая, кар явып торгач хәрәкәт юнәлешен бүлә торган полоса да күренми. Бер генә полоса калган. Әгәр дә чыксаң, встречага була инде икенче полосада. Мешает все равно зур машина. Бистәне чыгуга тезелеп киткән йөк машиналарына юлыктык. Менә монысын йөртүче Максим ерак көнчыгыштан Татарстанга товар ташый. Карлы көннәрдә юлга чыкмыйм дим. Машинасын юл читендә калдырган булган. Кузгалып китәр өчен үзенә үзе юл казый. Самому мучиться и другим мешать. Авырлык белән барганчы туктап көтеп торам, башкаларга да кымачаулыйсы килми. Салкыннар башлангач кузгалырмын әле. Юл бөтенләй начар булганда туктап, аварийкаларны кабызып торырга туры киләм. Мондый һава торышында машинаны юл читенә куярга да куркыныч. Карның көпшәкме, юкмы икәнлеге күренми бит. Батып калырга мөмкин. Шундый хәлгә калмас өчендер инде М7 трассасының Казанны әйләнеп уза торган өлешендә юл буе йөк машиналары төзелгән. Әллә юл читендә торалар, әллә полосада аңламассың. Юл билгеләре дә кар астында. Җиңел автомобиль йөртүчеләр моны ваемсызлык дип атый. Надо думать не только о себе, надо думать о других людях, потому Үзең турында гына түгел, башкаларны да уйларга кирәк бераз. Сүз иминлек хакында. Кешенең гомерен куркыныч астына куялар, хәрәкәткә кумачаулыйлар. Мин моның өчен штраф салыр яки машина йөртү хукукыннан мәхрүм итәр идем. Чөнки юллар булай да начар, карлы. Юл читендә торган шундый йөк машиналарына штраф салырга өлгергәннәр инде. Мы вот сейчас стояли, нас выгнали. Оштрафовали. Да. За что? Так как не положено, вместе стояли. Потому что снегопад, куда мне вот ехать, где мне встать? Йөк машинасы йөртүчеләр үзләре дә бу хәлләрнең куркыныч икәнен аңлый. Потому что они мешают, машина тяжелая. Аларның юл читендә торуы яхшы хәл түгел инде. Алар бит башка йөк машиналарына да кымачаулый. Ә безнең автомобильләр авыр, өстәвенә бозлавык та, шуңа тиз генә туктый да алмыйбыз. Шул ук вакытта кар яуганда юлны дәвам итүдә куркыныч диләр. Шуңа туктарга туры килә. Мондый очракларның кайберләре фаҗига белән тәмамлана да. Бу көннәрдә Биектау районында җиңел машина туктап торган йөк машинасы астына кереп бала һәлак булды. Гомумән районда әйтик былтыр фаҗига белән тәмамланган 82 юл транспорт һәлакәте булса, шуның якынча 8% туктап торган машинага бәрелү очраклары ди инспекторлар. Юл кырыйында торучы зур габаритлы машиналарга килеп бәрелү очраклары ул күбесенчә кыш көне күбрәгрәк теркәлә. Әйтеп китәргә кирәк, именно водительләр тарафыннан безнең юл кагыйдәләре бозу моментлары ул артыбраграк китә, чөнки алар тизлекне арттыралар һәм дә инде тизлек арттыру нәтиҗәсендә идарә итү мөмкинлеген югалталар һәм шуның нәтиҗәсендә инде юл кырыйында туктап торган машиналарга бәрелү очраклары күбәя. Нигездә андый фаҗигаләр федераль һәм төбәк юлларында килеп чыга дип белгечләр. Әйтик, М7 трассасыннан көнгә 25 мең машина уза. Теге елны инде 23 елда нәкъ безнең иң беренче ДТП 8 февральдә булган, 23 елда нәкъ шулай ук М7 Волга федераль юлында. Юлларны карап, кардан чистартып торучы оешмалар юл читләре иң соңгы чиратта төп магистральләр кирәлеп беткәч кенә кардан арындырыла ди. Һәм бу эш вакыт белән шикләнмәгән. Срок устранения рыхлого и талого снега отчитывается. Юлларны көпшәк һәм җепшек кардан чистартырга буран башлануга чыгалар. Автомобильләр йөри торган юлларны тулысынча күреп бетергәч кенә юл хезмәтләре юл читен керергә тотына. Йөк машиналарын йөртүчеләрдән анда туктамауларын сорыйбыз, кымачауламасыннар иде. Бу ел башыннан Татарстанда туктап торган машиналарга бәрелү белән бәйле рәвештә 14 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 4 кешенең гомере өзелә, 18 кеше төрле җәрәхәтләр ала. Мондый аварияләрнең төп сәбәбе һава шартларын исәпкә алмыйча тизлекне арттыру дип кабатлый инспекторлар. Шуңа явым-төшемнәр вакытында куркыныч маневрлар ясамаска, тизлекне арттырмаска өндиләр. Биектау һәм Яшел Үзән районнарыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.